Еллык нәтиҗәле, намуслы хезмәте өчен Татарстан Республикасы Актаныш муниципаль районы финанс-бюджет палатасы рәисе Каюмова Кадрия Рәмзи кызы Татарстан Республикасының Фидакарь хезмәт өчен медале белән бүләкләнә. Күп еллык нәтиҗәле хезмәте, җирле үзидарә органнары эшчәнлеге нәтиҗәлелеген арттыруда лаеклы өлеш кертүе өчен Татарстан Республикасы Актаныш муниципаль районы Мәсәде авыл җирлеге башлыгы Минһаҗетдинова Флүрә Риф кызы Татарстан Республикасында җирле үзидарә үстерүдәге казанышлар өчен медале белән бүләкләнә. Республиканың гражданлык хәле актларын теркәү органнары системасында күп еллык нәтиҗәле хезмәте өчен Татарстан Республикасы Актаныш муниципаль районы Башкарма комитетының гражданлык хәле актларын теркәү бүлеге башлыгы Мөхәммәдиева Гөлфинә Баян кызына Татарстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәре дигән мактаулы исем бирелә. Татарстан Республикасының социаль-икътисади потенциалын ныгытуга, мәдәни-рухи мирасны саклап калуга һәм баетуга зур өлеш кертүләре, һөнәри һәм иҗтимагый эшчәнлектә югары казанышларга ирешүләр өчен Татарстан автономияләре Совет Социалистик Республикасы төзелүгә 100 ел почет билгесе белән бүләкләнәләр. Фәрит Муллагали улы Салихов, Бай тарих көне. Котлыйбыз. Рәүхәт Салихҗан улы Салихҗанов, Дамир Әмин улы Җәлилов, Шәйхулла Фәтхулла улы Гыйззәтуллин, Йосыф Әхтәм улы Хуҗин, Нурулла Баян улы Нурлыев, Илфак Мирза улы Ибраһимов, Мәгыйс Әхлетдин улы Әхлетдинов, Икенчесендә сөйләрбез. Рузил Мөхәммәтнур улы Исламов. Бүләкләнүчеләрне чын күңелдән котлыйбыз.